الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең киң рәхмәте белән ризыкландырып, иксез-чиксез ризыкларын биреп, тәрбияләп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйтелгән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әлхәмдүлилләһ, шушы Мөхәррәм аеның җомгасына җыелдык. Бүген Мөхәррәм аеның 9 көне. Пәйгамбәребез шушы хәдисне әйткән вакытта шушы айны, Мөхәррәм аен Аллаһ Тәгаләнең ае дип әйтте. Шәһруллаһ. Әгәр дә бер-бер исемгә Аллаһ Тәгалә үзенең исемен өстәп куя икән, мәсәлән, Бәйтуллаһ дип, ул әйбер, ул нәрсә хөрмәтле. Ягъни Аллаһның йорты, Аллаһның өе, Бәйтуллаһ. Кәгъбәтуллаһ, Аллаһ Тәгаләнең Кәгъбәсе. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Салих пәйгамбәргә биргән дөяне дә үзенеке дип атаган Нәкатуллаһ. Аллаһның дөясе. Хөрмәтле булганга күрә. Аллаһ Тәгаләнең могҗизасы булып килгәнгә күрә. Ә инде Мөхәррәм ае турында пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Шәһруллаһил Мухаррам. Аллаһ Тәгаләнең ае булган Мөхәррәм ае ди. Аллаһ Тәгаләнең ае. Аллаһ Раббыбыз әйтә. Коръәндә Тәүбә сүрәсенең 36 нчы аяте. Иннә гыйддәтәш-шуһури гыйндаллаһи исна ашара шәһран. Аллаһ Тәгалә каршысында айлар уникәү. Айлар уникәү. Моны бер кем дә санамаган. Аллаһ Тәгалә санаган үзе унике дип. Яумә халакас-самавати вә фи китабиллаһи яумә халакас-самавати вәл-ард. Җир белән күкләрне төзегән вакытта Аллаһы Тәгалә үзенең китабында язган 12 дип. Мөхәррәм, Сафар, Рабигул әүвәл, Рабигул ахир, Җумадил уля, Җумадил ахир, Раҗәб, Шәгъбан, Рамадан, Шәүвәл, Зулкагъдә, Зулхиҗҗә. 12 ай. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә үзе исемнәрен әйтеп, үзе тезде, 12 ай. Минһә әрбәгатун һурум. Шуның дүртесе харам. Дүртесе харам. Харам дигән сүз бозык дигән сүз түгел, тыелган дигән сүз. Тыелган. Аллаһ Тәгалә хөрмәтле иткән. Менә мәсәлән, Без бер-беребезгә мөрәҗәгать иткән вакытта, халык алдында чыгыш ясаган вакытларыбызда хөрмәтле яки мөхтәрәм җәмәгать диябез. Хөрмәтле нәрсә ул хөрмәтле? Хөрмәт харам кылынган. Ягъни сезгә карата миннән явызлык харам дигән сүз. Әгәр дә мөхтәрәм дип әйттек икән, бетте. Сиңа карата миннән бернинди зыян юк. Сиңа зыян итү харам. Хөрмәтле. Мәчет харам, хөрмәтле. Анда зыян итәргә, анда үзеңә бозыклык кылырга, башкаларга зыян итәргә, хәтта бер бөҗәкне дә үтерергә ярамый. Харам. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, әйтте, Мухәррәм ае ул харам ди. Аллаһ Раббыбыз әйтә Коръәндә, дәвам итеп әйтә, Фәлә тазлиму фиһиннә әнфусәкум. Шушы дүрт айда, аның өчесе рәттән килә, Зулкагъдә, Зулхиҗҗә һәм Мухәррәм, менә хәзер без яши торган ай, әлхәмдүлилләһ, һәм Җумадил-Уля белән Шәгъбан арасында ялгыз гына тора торган бер харам ай бар, ул Раҗәб. Шушы айларда бер-берләрегезгә золым итмәгез, зыян итмәгез, ди Аллаһ Раббыбыз әйтә, шушы айларда. Калган айларда нишләсәгез дә ярый дигән сүз түгел. Бу айларда золым итү, явызлык эшләү, начарлык эшләү тагын да начар дигән сүз. Гөнаһысы тагын да зуррак дигән сүз. Мәккә гарәпләре шушы хәтта исламны кабул иткәнче дә шушы айларда сугышмаганнар, ләкин бозганнар, отсрочка биргәннәр айларга, сугышасылары килсә, әйдә бу харам булган айны башка айга күчерик тә, бүтән айда сугышмабыз, аны харам итәрбез, шушы харам айда сугышыйк дип әйтеп, кайвакытта юхиллунәһу амән вә юхарримунәһу амән. Кайбер ай Елларны шушы айны харам иттереп кабул иткәннәр, кайбер елларда үзгәрткәннәр, хәләл иттереп, ягъни сугышканнар, бозыклык кылганнар. Бүтән айны аның урынына харам итәрбез дип әйтеп. Аллаһ Тәгалә әйтә аларга, Иннәмән нәсиу зиядәтун фил куфр. Аларның бу ди отсрочкасы ди, күчерүләре, харам айны бүтән айга күчерүләре аларның көферлекләренә тагын да арттыграк көферлек бирә торган бер гамәл булды ди. Аллаһ Тәгалә харам кылды. Хөрмәтле кылды. Фәлә тазлиму фиһиннә әнфусәкум. Сугышмагыз, әшәке сүзләр әйтмәгез, тыелыгыз ди харамнан, бер-берегезгә зыян итмәгез, әшәкелек эшләмәгез, зыян итмәгез бер-берегезгә ди. Бернинди хайванга да, Кешегә дә, балага да, хатын-кызга да, кяфергә дә, монафикка да, мошриккә дә, беркемгә дә. Муаз ибн Җәбәлне Йәмәнгә җибәрде. Анда насаралар, насаралар, христианнар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Мазлумның догасыннан саклан. Рәнҗетелгән кеше. Әгәр рәнҗетсәң, алардан саклан. Чөнки рәнҗетелгән кеше белән Аллаһ Тәгалә арасында бернинди дә пәрдә юк, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә ул кешегә, диненә карамыйча, диненә карамыйча, ассызыклап әйтәм, диненә карамыйча, Милләтенә карамыйча, кем икәнлегенә карамыйча, Аллаһ Тәгалә анарга әйтә, Ләәнсураннәкә вәләү бәгъдә хин. Мин сиңа һичшиксез ярдәм бирәчәкмен, бераздан булса да. Күпмедер вакыт узса да, һичшиксез мин сиңа ярдәм бирәчәкмен, ди. Чөнки рәнҗетелгән кеше, кайвакытта ишеткәнебез бар, ышанмый торган кеше булса да, ул кешене рәнҗетергә ярамый. Һәм ул кеше әйтә, хәтта күңеле нечкәреп китә дә, ышанмый торган кеше була ул. Һәм кайвакытта әйтә, Эй Аллаһ, О Боже, ди, если ты есть, помоги мне, ди. Әгәр син булсаң, ди, ышанмый ул. Чын күңеленнән сорый. Әгәр дә син булсаң, ярдәм бир миңа, ди. Мине рәнҗеткән кешегә, ди, җәзамны бир, ди. Мәккә мошрикләренең дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә догаларын кабул иткән. Ва иза ракибу фил фулки дa'ау Аллаһа мухлисина ләһүд-дин. Әгәр дә алар ди бер көймәгә утырсалар, көймәдә давыл купса, давыл купса, көймәне йомычка урынына селтәп йөри башлый. Шушы вакытта бик каты куркып, теге табына торган бөтен иләһләрен онытып, Аллаһка ди мөрәҗәгать иттеләр ди. Мухлисин, мошрикләр ихласлы булып, ягъни ничек ихласлы булмасын, Аллаһыдан гына сорыйлар хәзер. Бернинди Мәккәдә калган, өйләрендә тора торган, Кәгъбәтулла янында тора торган бернинди сыннарына мөрәҗәгать итү юк, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәләр. Эй Аллаһ, безне коткар, дип. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аларны коткарып, ди, батудан коткарып, диңгез ярына чыгарам, диңгез тынычлана, ярга аяк басалар да, ди, яңадан миңа ширк кыла башлыйлар. Ягъни яңадан миңа, мине онытып, башкага гыйбадәт кыла башлыйлар, ди. Бу иң зур золым дип атала Аллаһка карата. Аллаһ Тәгалә, Фәлә тазлиму фиһиннә әнфусәкум, тәүбә итегез, ди. Тәүбәгә килегез. Золым итмәгез шушы көннәрдә. Башка айларда да золым харам. Ләкин шушы айларда золым итү, үзеңә үзең золым итү, башкаларга золым итү, Аллаһка карата золым итү, явызлык эшләү, бу башка айларга караганда бу харам айларда тагы да гөнаһсы күбрәк. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Фәлә тазлиму фиһиннә әнфусәкум, зәликәд-динул каййим. Зәликәд-динул каййим. Бу таза, туры булган дин, ди. Өйрәтәм мин сине, ди, тугры булырга. Сезне тугры булырга, золым итмәскә. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Әз-зулму зулуматун яумәл кыямә. Кыямәт көнендә, ди, караңгылыкның нәрсә икәнлеген әйтә. Караңгылык. Яктыртучың юк. Бернинди яктылык, нурың юк. Ни өчен? Чөнки син золым эшләгән. Әз-зулму, явызлык, зулумәт, я караңгылык ди кыямәт көнендә. Аллаһ Тәгалә золымны яратмый. Аллаһ Тәгалә безгә харам кылган әйберләрне берсен үзенә харам кылган. Аллаһ Тәгалә җәмәгать үзенә үзе бер әйберне харам кылган, үзенә үзе. Ничек үзенә үзе харам кыла? Я гыйбади инни харрамту зульма аля нәфси. Эй бәндәләрем ди, мин үземә харам кылдым ди, үземә ди, золымны ди. Явызлыкны ди, гаделсезлекне. Бәндәләремә карата, хайваннарга карата, кемгә дә, нәрсәгә дә булса карата гаделсезлек, начарлык эшләүне үземә тыйдым, ди, харам кылдым, ди. Вә җәгальтүһү мухарраман бәйнәкүм. Сезнең арагызда да мин аны харам кылдым, ди. Харам бер-берегезне рәнҗетергә, ди. Гаделсезлек күрсәтергә, харам, сатуда булсын, алуда булсын, мөгамәләдә булсын, очрашуда булсын, вәгъдә бирүдә булсын, золым итмәгез. Мин аны сезгә харам кылдым, ди. Кыямәт көнендә ул аңа караңгылык булып килер, ди. Дөм караңгыда калыр ул кеше. Ул гына да түгел, Аллаһ Тәгалә шушы рәнҗеткән кешеләреңне яныңа китерәчәк. Рәнҗеткән кешеләреңне янына, яныңа китереп, син алар янында булып, алар белән бәхилләшәксең. Шуңа күрә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Фәлә тазлиму, золым итмәгез бер-берегезгә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә шул кадәрле гадел. Сах, Сахих Муслим һәм Бухарида килә хадис. Габдулла ибн Гомәрдән. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бер хатынны үзенең песиен бүлмәдә ябып, ашатмыйча һәм эчертмичә чыгарып та җибәрмәгән, үз көнен үзе күрсен дип. Ашатмыйча, эчертмичә ябып, тотып, шушында ачтан, шушында сусаудан үтергән. Песи. Аны халык мәхлук ди. Без барыбыз да мәхлук бит инде. Шушы Аллаһ Тәгаләнең мәхлукларыннан булган бер кечкенә генә мәхлукны ашатмаган, эчертмәгән өчен Аллаһ Тәгалә шушы хатынны җәһәннәмгә кертәчәк. Ник аны җибәрмәдең дип әйтәчәк хатынга. Ник аны һич югы чыгарып җибәрмәдең? Ашатмадың, эчертмәдең генә түгел. Җирдән үзе табып ашасын дип әйтеп, тычканынмы, башка нәрсәме, хәтта үләннәр дә ашыйлар. Ник чыгарып җибәрмәдең дип әйтеп, Аллаһ Тәгалә гаепләп сораячак шушы хатынны. Бу золым, песигә карата золым. Җәмәгать, үзебезгә үзебез сорау бирик әле. Шушы хәдистә әйтелгән шушы миһербанлылык, шушының кадәр Кешене тәрбиягә өйрәтә торган хәдис, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткәнчә, кайсы илнең канунында бар? Кайсы илнең канунында бар? Ничек инде песине дә рәнҗетергә ярамаганны, ничек башкаларны тагын рәнҗетергә ярасын? Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз әйтә, Инналлаһа ла язлиму мискалә зарра. Зарра. Тузан бөртеге дип әйтик, яки бер кечкенә кырмыска дип әйтик. Зарра шулай ук атом дип тә әйтелә, кечкенә күзгә күренми торган әйбер, тузан бөртеге. Аллаһ Тәгалә ди, золым итми адәм баласына тузан бөртеге кадәр дә. Беркем дә Аллаһ Тәгаләдән отчет алмый. Мәликүл мүлк, бөтен патшалыкның патшасы. Беркем дә ник җәзаладың дип әйтми анарга. Җәза бирә алмый Аллаһ Тәгаләгә. Хәтта берәрсен кыерсытса да хакы бар Аллаһ Тәгаләнең. Ләкин үзенә үзе харам кылган. Золым итмим, ди. Бер тузан бөртеге кадәрледер, ди. Әгәр дә бер тузан бөртеге изгелек эшләгән булсаң, Аллаһ Тәгалә аны китереп, үлчәвеңә сала, Әй бәндәм, менә син шуның кадәр эшләгән идең, менә мин аны хәтта арттырып салам әле, ди. Әгәр дә бер кеше гөнаһ эшләгән булса, тузан бөртеге кадәрле, аны алып килеп сала, арттырмый. Мискале хардел, горчица орлыгы хәтле. Булса, ди, әтәйнә биһә, без аны алып килербез, ди. Менә бу синең бәндәң. Яра моны санап утырмыйк инде, дими. Аллаһ Тәгаләнең гаделлеге шуның кадәр көчле. Инналлаһ ла язлиму мискале зарра. Кыямәт көнендә, җәмәгать, беркемне дә Аллаһ Тәгалә хөкем итә алмый. Шуның өчен безнең әйткән сүзләребез рәнҗетәбез кайвакытта кешеләрне. Сүз белән. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла талмизу анфусакум". Бер-берләрегезгә яман-яман кушаматлар кушмагыз. Вә лә ягътәб бәгъдукум бәгъдан, бер-берегезнең гайбәтләрен сөйләмәгез. Мөселманнар, җәмәгать, бүгенгесе көндә бер-берләренең гаепләрен сөйләүгә, сөйләү белән бәлаләнделәр. Бу бәла, җәмәгать. Бер-бер белән, ул синең янда, синең янда, сине яманлап сөйләсә, ул, димәк, синең яныңнан киткәч, Берәүне яманлап сөйләсә, синең яныңнан киткәч, сине яманлап сөйләячәк, әле генә бая гына үзе яманлап сөйләгән кеше янында сине сөйләячәк. Бу ышанычсыз кеше. Бу золым. Бу явызлык. Җәмәгать, золым өч төрле. Беренчесе Аллаһка карата, икенчесе кешеләргә, өченчесе үзеңә. Үзеңә үзең золым итү, гөнаһларны эшләү. Әгәр дә бер кеше башка айларда аракы сата икән, Мөхәррәм аенда, Рәҗәб аенда, Зөлкагъдә, Зөлхиҗҗә айларында аның аракы сатуы тагын да куркынычлырак гөнаһ. Әгәр дә тәмәке тарта икән, бу айда тәмәке тартуы тагын да зуррак гөнаһ. Алдый икән, ялган мөгамәлә алып бара икән кеше белән, сатуда, алуда мәсәлән. Бу кешенең бу айларда кыла торган гөнаһлары тагы да зуррак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безне кисәтә. Бу ай харам. Безне дәрескә кертә Аллаһ Тәгалә шушы Мөхәррәм аенда. Һәм җәмәгать, без инде моны ишеткәнебез бар. Бу айда иң зур гыйбадәт ул ураза. Афдалу сиям, иң хәерле, иң яхшы ураза ди. Бәгъдә Рамазан, Рамазан аендагы уразадан кала, ансы иң зур. Сияму шәһруллаһил мухаррам. Аллаһның ае булган Мөхәррәмдәге тотыла торган ураза ди. Кайбер галимнәр әйтә, бөтенләй тотсаң да, яки айның күбрәген тотсаң, шушы хәдискә туры килә торган була. Һәм инде иң зур көне бу Ашура. Бу иртәгә. Гашура көне. Әхтәсибу алаллаһ ән юкәффира сәнәтәл мадия. Үткән елгы гөнаһларның гафу ителүен өмет итәм, ди. Кем? Аллаһның илчесе. Үткән елгы гөнаһларымның гафу ителүен өмет итәм, ди. Кем? Аллаһның пигамбәре. Сорау бирик үзебезгә, кем? Аллаһ илчесе. Ә без зәгыйфь бәндәләр. Ә без зәгыйфь бәндәләр. Безгә нәрсә кала? Бу көнне пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккәдә вакытта да, Мәдинәдә вакытта да тоткан. Ләкин Мәдинәгә килгәч, яһүдләрнең дә тотканлыгын күреп, ни өчен ураза тотасыз дигәч, без бу көнне яратабыз, чөнки бу көнне Аллаһ Тәгалә Муса пәйгамбәр белән бергә Бәни Исраилне, яһүдләрне диңгез суыннан коткарды, Фиргавеннән, явыз патшадан коткарды. Шуның өчен Аллаһка шөкер итеп ураза тотабыз дигәч, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Нахну әүлә би Муса минкум. Без, ди, Мусаны сезгә караганда күбрәк яратабыз. Чыннан да, алар хыянәт иткәннәр бик күп. Пәйгамбәрләргә күп хыянәт иткәннәр. Мусаны да күп җәберләгәннәр. Алейһиссәлам. Гайсә пәйгамбәрне җәберләгән шикелле насаралар. Без бөтен пәйгамбәрләрне хөрмәт итәбез. Шуннан соң пәйгамбәребез шушы көнне ураза тотарга әмер иткән. Галимнәр әйтәләр, Рамазан аена хәтле, Рамазан аенда ураза фарыз булганчыга хәтле, бу айда ураза тоту вәҗиб булган дип әйтәләр. Гашура көнендә ураза тоту вәҗиб булган дип әйтәләр. Һәм бүгенгесе көндә инде ныклы, муәккәдә, таза сөннәт булып кала. Әгәр дә җәмәгать без инде булдыра алсак, шушы көннәрне уразага керергә тиешлебез. Сәхабәләр сорыйлар пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнән, Әй Аллаһ илчесе, бу көнне яһүдләр дә олылагач, без алар шикелле булабыз бит, нишләргә дигәч, аларга охшамас өчен, Вә ин гыйшту иләл кабил, киләсе елга хәтле яши алсам, ләәсумәннә тәсиа. Киләсе елда тугызынчы көнне дә уразага керермен, ягъни бүген, бер көн алда. Яһүдләргә ошамас өчен иртәгә ураза тота торган кеше шулай ук, анардан соң тагы бер көнне тотса, шулай ук дөрес була. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә каршында Рамазан аендагы уразасыннан да кала хөрмәтлерәк ураза юк, Рамазан аеннан соң Мөхәррәм аенда тотылган уразадан да хәерлерәк ураза юк. Фә иннәһү лә гыйдлә ләһү, дип пәйгамбәребез әйтә. Аның белән тиңләшә торган гыйбадәт юк, ди. Ураза белән тиңләшә торган гыйбадәт юк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы айда тәүбәгә килеп төзәлеп, Мөхәррәм аенда үзебезгә, башкаларга карата, Аллаһка карата золым итүчеләрдән булмаган хәлебездә, шушы айда тәрбияләнеп һәм башка айларда да Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең рәхмәтенә, ризалыгына ирешү өчен золым итмәгән хәлебездә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешүләрне Раббым Аллаһ кыямәт көннәрендә үзе насыйп кылса иде. Акулю каули һаза ва астагфируллаһа ва ләкум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة. الله.